Ой, бала-балам, ой, бала-балам. Эксклюзив, Айтам тоқталы. Айтам бұл бет шайтан құтырта. Шайтан құтырта. Шайтан құтырта. Әй, түріге мекен, әйтмәске мекен. Мұнсы да өткәрі, мұнсына деп оқырамыз. Екі кежейінді, екі кежей. И дядя Ваня келе тұтқан атом бомбасын. Инглишанасы, danger. Тышылсы бір риманнаны. Антонио Фагундес. Китай сарап кетсең де. Сәлем, брат. Сәлем. Нихелерде. Ну, салават кеттік ме? Кеттік. Озна қайда тудың? Озна қайда яшәдің? Озна қайда оқыдың? Сен білімің нендейрек? Қайда нәрсе тәмамладың? Алабуға дәулет педагог университеті, технология һәм иқтисад факультеті. Трудовик. Трудовик, оқытушы. Оқытушы? Трудовик. Қайда оқытушы? Неуравновешен. Трудовик неуравновешен. Ну, ішерге яратмайсың. Ну, ішерге яратмайсың. Ішерге? Хәмірлі ішімдіктер. Юг, кофеңна ішерге яратам. И икенчесе академия госмуниципального управления при президенте республикасы. Оны да бетердім. АГМО-інде. АГМО-ие. Міне бала шақта сен кім боларға қияланадыр? Врач. Врач? Мен нендейрек врач? Қайсы түр? Хирург мы? Гинеколог. Жолай міне? Қолдарың жылыда болсын дейсің деймін. Әне мен айтадыр, әне бетінде мәдениет өлкәсінде. Олым культураға бара күрмә. Культураға бара күрмә, ғұмыр бойы ош буласың. Ну, потому что культура хезмәткәрләренең зарплаталары шундый түбән, онда бары тик фанатлар. Шунда әйдәлі, міне бірінші аяқ басуың емес сәхнәгә. Һәм нендей жыр белән? Вообще супер. 86 ел, яңа ел, монда мин хәтерлим, файет шагырым тулган, просто кеше белән шагырым тулган, и миңа бирделәр роль. Бу 86 ел. 86 ел. Минем иң беренче роль. Мин монда бочкадан чыгарга тиешем, бер бочкадан чыгарга тиешем. И миңа әйттеләр, анда булачак дядя Ваня. Ул инде Рейган образында, монда теге цилиндр кигән, монда доллар ясалган, и кулында ул атом бомбасын тотачак. Һәм мин килеп шул атом бомбасына бәргә тиеш һәм ул атом бомба ватыларга тиеш. Шортламаска. Шортламаска тиешин дейме? Ну да, без имеш җиңәбез, мальчиш крепыш, или мальчиш чипыш, ничек анда. Кибальшиш. Кибальшиш, имеш инде шул образны. И меня инде недан бочкадан чыгаралар, и мин иштәмендә. Отгадайте, что находится в этой бочке. Кто отгадает, тому мы вручим шампанское диләрне вакытта. Мин хәтерлим ул моментны. Мин утырам бочкада. Так, бой бит не по плану идет. Нәрсә эшләргә. Берсенә не отгадал, и в один момент мин бу бочканы ба иттереп чыгара тиеш. Бак чыктым да минем шундый бер образда. Карым хоп сулга, оңга карым хоп тигне дядя Ваня. И дядя Ваня килә тоткан атом бомбасын инде. И нәрсәдер инде инглишчә danger. Тышылсы бер риманнаны дип килә инде. И мин шуңара килеп, менә шул мизгелне мин һаман да әле ул минем истә. Мин шул дядя Ваняга килеп, мин нет дип кычкырга тиешем. Нет дип инде вакытта айтның звонки сам знаешь. Нет, дедім да атом бомбасына бах бәрдім, атом бомбасы ярыла, и шушында меңләгән кеше просто взрывается аплодисментами. И все. Бу инде синең Бу шундан соң мына бу алкышлар. Алкышлар. Мин просто алкышларсыз просто уже яшәй алмадым. Әнекә шутар исемең ничек синең? Азат. Азат. Вот давай вот икебез Азатка хәр алкышлыйбыз. Айда. Азат, браво! Азат красавчик! Бер тапкыр шушы алгышларны ишеткән шул энергетика гашык булды и все. Сәхнә минеке. Сәхнә мин сәхнәдә булырга тиеш. Ну, Салават, бу бит инде синең ничек дип әйтим, актер буларак теге сәхнәгә беренче аяк басуың булды бит инде, әйме? Театр инде. Театр стихиясендә. Менә җырчы буларак син хәтерлисеңме бер сәхнәгә аяк басуың, беренче аяк басуың һәм нинди җыр белән? Яратыгыз булды ул, яратыгыз. Ой балбалым. Ой бала-балам. Ой бала-балам. Эксклюзив, Җәмәгать. Менә бу бит инде халык җырлары бит, әйме? Менә яратыгыз инде халык җырлары. Халыктан инде. Менә
өзің ижад еткән әле, әгәр бәлки сиңа язганнардыр бераз. Менә мин инде күп кенә чараларда чыгыш ясый башладым. Чараларда, конкурсларда катнаша Төрле башладым. мәҗлесләрдә. Юк, мәҗлесләрдә мин принципиаль чыгыш ясамыйдым. Минем өчен ничектер ул как-то, әсә дим, русча може стрёмный иде. Әйе. Вообще татар эстрадасына ничек килгәнне сөйлимме соң? Айда. Мин бит инде конкурсларга йөрим, җин созвездиедә. И мин җыр белән чыгам, анда әйтәләр, все, спасибо. Мы вам позвоним. Да, не позвоним, спасибо, следующий. Мен әйтәм, кемсең син? Мине бәяләргә. Юк, дөресен әйткәндә, менә иҗатка килгәндә, җыр конкурсына килгәндә, ничек бәяләргә мөмкин? Менә әйтәләр. Син дә жюриларда утырасың. Мәсәлән, теге моңына карап инде, тавышына карап. Нәрсә соң ул моң? Менә татарларда гына бар. Менә мелизматикамы? Менә Юк. Киркоровта бармы моң? Юк, татар түгел бит ул. Юк. Аның бит мелизматикасы тоже бар. Мелизматикасы бар, ләкин барыбер ул татарга хас булган әйбер менә моң. Нишләп шушындый теге бик моңлы җырлаган кызлар, егетләр шулай ук үтми ул конкурста? Нишләп? Максат куйгансың икән. Син эшлә, похитри немножко. Бер кеше дә сиңа на блюдечке алып килмәячәк. Китереп бирмәя. Нинди җырлыйсың? Абау җаным. Абау. Умырзая без ремиксованный вариант ясадык. Аннары Дим һәм менә бу Абау җаным миңа туры эфирда Финляндиядән Җәмилә шалтырады, безнең инде без җиңүче туры эфир барганда, мин сиңа җыр бүләк итәм ди. Ләкин син миңа вакыт бир. Мин сине чакырам гастрольный тур. Без инде Санкт-Петербург, Москва, тагын кайбер шәһәрләрдә, Казанда. Бу мин мондый зур сәхнәгә чыккан юк. Җәмилә Финляндиядән шалтырады туры эфирда Татар радиосында миңа шуны тәкъдим итәм. Мин риза. Нәкъ шул вакытта мин Эльдорадо магазины җитәкчесе. Директор магазины Эльдорадо. Кайсында ул? Ознакай. Анда по франшизе инде мин шуның җитәкчесе. И как раз пик продаж кыш көне, как раз теге новый продукт 0010, 0012 дип говорит кредит. Халык теге уйлый бит инде бу итен имеш. Теге бушлай дип. Агылып бара инде иң беренче ниләр. И нәкъ шушында миңа тәкъдим ителәр. Минем выбор яисә карьера директор магазина Эльдорадо, яисә карьера Салавата Минниханова. Карьера Салавата Минниханова, но непредсказуемая, что там дальше будет. Вот, мин сайладым эстраданы. Дөрес эшләдең. Менә әгәр дә менә хәзер син җырламасаң, син нәрсә белән шөгыльләнер идең? Бизнес. Менә элек бит инде менә бу онытма мине җырларын яздырганда, хыял кызын яздырганда, син хәтерлисең бит клипларны, ниләр? Вот, ул вакытта мин һәрвакыт интервьюда әйтә идем, шоу-бизнес минем өчен бизнес түгел, ул минем өчен хобби. Ул минем өчен хобби. Һәм шул вакытта менә шу клипларны төшергәндә минем коллегаларым миңа әйтә: "Салават, ты сумасшедший, зачем тебе это надо? Ни өчен син мондый кыйммәтле клиплар төшерәсең?" диде. Әле кәштүне дә, әйме? Кәштүне ладно, ерунда инде. Ни өчен син монда төшерәсең? Потому что моны халыкка бер кирәкми. Син хәтерлисеңме, онытма мине клибын без 21 көн төшердек. Һәм бер ай буе. Безнең теге яхтада барган момент бар бит? Ул вакытта коптерлар юк бит. Теге яхтаны ничек төшерергә мөмкин? Без яхтаны төшерер өчен Куркачидан самолетны күтәреп, шулаймы? И шулай итеп без төшердек. Ты, күз алдына китер, ул какие суммы инде. Ул вакытта 10 ел менә. Ничәнче микан? 9-нчы, 8-нче микан. 10 ел үтте. Менә хәзер дә карасаң, ул бик актуаль. Нормаль клип. Нормальный клип. Татарлар өчен менә дигән клип. Но нормальный бизнесмен андый клипны, тем более татар эстрадасына андый клипны төшермәс иде. Шуңа күрә мин минем өчен хобби булды һәм мин просто кайфовал. Өйләнгәч мин инде шоу-бизнес итеп күз алдына китерә башладым. Һәм инде чаралар да алып бара башладым мин. Туйлар да алып. Уже не стрёмно. Уже не стрёмно. Уже нисколько не стрёмно. Уже не стрёмно. Уже акчасын да түлиләр. Не, син менә сораган костюмнарны тиктерү кыйбатмы юкмы? Син кыйбат түгел дидең. Менә мәсәлән, синең бер костюмыңны тиктерү күпме чыга? Менә TMTV премиясына бу елны без анда шикарный костюмнар. Зарина Бабаджанова тектердек. Вообще гумман харсыңга арада Зариндан итәбез. Күпме төште? Очень дорого. Очень дорого. Ул 100 меңнән кыйбатракмы? 100 меңнән кыйбатрак, конечно. Кыйбатрак? Кыйбатрак.
Икебезгә. 200-гә иде, 200 меңнән әзрәк. Шул тирә. Все, булды. Чыгыш ясаганда, син чыгыш ясарга тиеш, менә как в последний раз. И син костюмларың безупречный булырга тиеш. Гүзәлем, яулыктан йөри бит безнең сәхнәгә дә шулай чыга. Әле күптән түгел генә сез Хәләлҗевтең белән, Гүзәлем белән үз бизнесыгызны ачып җибәрдегез, шулаймы? Ул Гүзәлемнең бизнесы дим инде. Ул сез, сезнеке түгел, ул Гүзәлемнеке генәме? Гүзәлемнеке. Мин чернорабочий. Ярдәм итәсең барыбыз. Грузчик шунда тегесе без. Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Берсендә Азнакайда мине мәчеттә утырганда бер егет утырда миңа әйтә: "Салават, ну ты знаешь, минем менә хатын никахларга яулык бәйләде." И ты представляешь, күп кенә кызлар хәзер килеп әйтә: "Миңа Гүзәлемнеке сыман бәйләгез әле" дип. Ты передай, пожалуйста, что это прям огромный такой савап инде, как бы вот, ну, аның аркасында менә шулай кеше тартыла, и менә бу яулыкка инде күпләрнең теге мәхәббәтен тудыра дип инде. Вот һәм шуннан соң инде Гүзәлем әйтә: "Магазин ачарга кирәк." Кольцо сәүдә үзәгендә Гүзәлемнең магазины ачылып китте. Кольцода инде, яме? Кольцода. Хәзер менә паркхауста ачабыз инде алар. Алла бирсә, Алла бирсә. Без сезгә бары тик уңышлар гына телибез. Күпләре, кстати, Гүзәлгә күпләре яза, ир-егетләр яза: "Сезнең аркада минем тормыш иптәшем яулык бәйләде, намаз укый башлады" дип, менә безне Язганнары бар име? Конечно. Әлхәмдулилlah. Ул шул хәтле безгә ни бирә? Стимул бирә. Шушы вакытка ирешелгән иң зур уңышың. Иң зур уңыш, уңыш, нәрсә дим инде, уңыш, ул минем кызым. Юк Аллаһ Тәгаләгә ышанмаска. Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге бу. Бу уңыш дисәң уңышта түгел, бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Мин ул балага карыйм да әйтәм: "Син бит Аллаһ Тәгаләнең бүләге безгә. Без хыялланган." Туганнарың, дусларың шалтыратмыймы сине күреп теге? Карале, салам, син шәт үзгәрдең, шәт, менә алай эшлән, хаталарыңны гомумән әйтмиләрме? Әйткәннәрең бар юк шулай? Туганнар критика язмый. Кисәтүләр ясаганнар. Күбесенчә Инстаграмда, вот. Кайберләре яза. Дусларың, туганнарың? Юк, не знакомлар. Менә бер көннең генә мин бер әйберне сөйләп китим әле. Менә Инстаграмда бер егет, бер строительный бу бер егет, бер неприятный әйбер язды Инстаграмда. Дин белән бәйле әйбер. Имеш без кыланып йөрибез, там туда-сюда дип инде. Бу кашан булды? Менә берничә көн элек. Менә сез монда кешеләрне алдап, нәрсәдер сатасыз, там туда-сюда. Мин моңарга хоп в ответку яздым инде. Ну теге сүрәдән алынган теге хадистан алынган әйберне. Бу миңа в ответку. Мәйдам, син сплетни язасың бит. И сплетни сплетниның нәрсә икәнен инде нитеп язып җибәрәм. Гайбәт. Нары мәйтәм, нәрсә син мәйтәм, шалтырат миңа, и бу миңа шалтырата. И без икебез кызып киттек. Хәтта мин аңарга начар сүз әйттем. Ул миңа начар, ну менә оскорбительный сүзләр. Замагат, бу инде хәзер кидәсе сорауда сразу ябылыр. Инстаграмдагы хейтерлар белән көрәшү. Әйдә, кызыклы бит. Нитеп Кыздыгыз инде сез. Кыздык прям. Минем хәтта работниклар әйтә: "Салат Раисович, мы первый раз сезне мондай нидә кызып киттем, короче. Анары йөрим дә. Әйтәм, туктале. Мәйтәм, бу бит шайтан кытырта. Мен тәңәр звоню. Говори. Говори. Исем белән әйтәм инде, мен әйтәм, так-то. Мен әйтәм, менә бу оскорбление сүзе, мен әйтәм, мин гафу үтенәм. Во-первых, ну, что бы ты там ни сказал, синең нигә бөтен сорауларыңа мен раз җавап бирдем, там туда-сюда. Син мен әйтәм, син аңлыйсыңмы? Хәзер мен әйтәм, монда бит шайтан пирует. Бу татар егете бит инде. Татар егете. Будь нормальный бизнесмен егет, когда ошаган, что-то как-то мин да в ответ кылды. Сөйләшеп тегенең китте, он говорит: "Салават, представляешь, мин да дурак ди. Мин да кабаттан мин ди карадым ди нине. Ул видеоны
Мен оны оңна бітірмегенміндір, мен шулай дұрыс жауап бермегенмін деп енді. Ул үзе дә аңлады инде. Аңлады. Я тоже извиняюсь де. Мен айтам, бізде еще на такую тему, мен айтам, бин турында біз мен айтам схлестнулись, перепалка. Вот. Біз как два ишака, которые юлда көршілер де, и мұнсы да өткәріміз, деп оқырамыз, Екі кежен, екі кеже. Екі ишак встречается, и вот. И бір-бірімізді аңладық. Именно хоманда мен ойлап жүрейін, мен айтам, как так вообще? Мен как повелся на это? Ол ведь қазір мына юлда біз барабыз қазір, бірәрсе подрезал деп айтты. Екінші шыға, но сен шыға қазір багажниктан ола биті, Мысы пистолет ола. Мысы пистолет ола. Ну, бүтінсінде пистолет бар, қазір биті, тем более у каждого третьего. А нәтижен енді. Понимаешь? Мына шундай әйбердә булырга мөмкин. И мына бу Инстаграмдагы булган оскорблениялар да түгел инде. Бу хейтерлар. Ул тек корректно итеп нитә, но теге бары сине булай күп мына булай. Шимиттереп ала. Шимиттереп ала. Ни дисәң дә. Ул әйберне аңламый. Вот. Но шунда әзрәк кенә менә шайтан котыртып алды. Ләкин без онлары аңлап әйтәләр бит, обиданы 3 көннән дә артык тутырга ярамый. Вакытында аңлап алдым. Сен қояғына барсаң да, татарша ғана сөйлерге тырышасың, теге аңламағандар үшін русша. Әміне яңа буын татарлары, татарша сөйлешсін үшін, ұялмасын үшін нәрсе эшләргә кирәк? Менә бір 10 ел элек, 8 ел элек уялалар иде. Хәтта хәтерлисеңме, мен татар дискотекаларын үткәрә идем. Без клублар сойлыйбыз, кайсы клубта үткәргә. А вы знаете, это не наш формат. Да, это не наш формат. Онлары берничә вакытта Салават, вы не хотели бы провести у нас татарскую дискотеку? Это оңнылар, потому что это не наш формат. Олар уйлар да имеш татар, ул не колхозник. Яисә татар дискотекалары ул теге колхозниклар дискотекасы. Стереотип фикерләү. Аларны аңлап алдылар. Татар дискотекалары это круто. Күрәле, менә мондыйрак сора. Менә 10 елдан соң татар эстрадасы ниндирәк булыр микән ул? 5-10 ел менә. Юк, 5 ел бик аз әле, әле барыбер формациясе бар, аның үзгәрә. Менә 10 елдан соң ниндирәк булыр микән? Әйтә аласың микән? Бомба булачак просто. Ниндидер теге алга скачок юк пока. Пока ниндидер в ожидании бара. Симитәле җырчыларга да ярдәм итәсең, режиссер буларак, сценарист буларак, Юк, сөйләйин аның турында әз генә. Кемнәргә булышканың бар менә? Концерт ясауда, менә, белмим, сценарий язуда булдымы андый ниләрен? Менә соңгысы булды. Тәҗрибә шунда. Хамит Маткаримовның хәзер җырын әйләндерәләр, клипын әйләндерәләр. Аның менә җырына мин сценарий яздым инде. Абсолютно идеяны инде. Идеяны подкинул. Бик интересный идея, аны карап карайлы. Кемгә төшердең? Гөлназ Султанова. Филус Кахиров. Вильвина. Гильермо Мелькипетейро. Антонио Фагундес. Китайда сарап китсәк дә. Карайлы, артистлар белән дигән бер артист белән низакка кергән булдымы? Бер конфликт булгаладымы шулай бер татар эстрадасыннан бер артист белән низакка кирип, аның белән ачуланышып, тартылышып. Ачуланышып, безнең теге бик нык ачуланышкан юк иде. Ләкин берсендә әйтеп китәм инде, шоу-биз тапшыруында, Мөнир Рахмаев инде. Мөнир Рахмаев бүтүнесендә шәшә инде анда. Була мин сөйләйм минем турымда. Миңа Салават Миниханов СМС яза. Ник син минем сыман костюм кидең дип. Шулай? Ник син минем турында минем сыман костюм кидең. Да больше не надевай там, ну шундай бер инде. Ну аның сөйләвендә ничектер минем нәрсә дим инде. Тиеп киттеме нәрсәне? Тиеп китте да түгел, как будто мин шундай мин такой придирчивый, типа мин аңа шалтырам, ты что такой костюм надеваешь дип инде, имеш шулай дип калып. Мин моны вырезканы моңарга җибәрәм. Мен әйтәм, син нәрсә сөйлисең? Мен күрсәт әле миңа SMS. Или син, мен әйтәм, хәзер ләштәт сатучы мен әйтәм. Или күрсәт миңа SMS. Но у меня нету этого SMS. Мен әйтәм, ник син алай сөйлисең соң син? Ну-ка. Бик кызык булып китте бит әле. Әйдә, әле вакытта кем беләндер, кем спор. Элвин Грей белән Салават Закиев теге спорлашып киткән. Давай мы на этом сделаем пиар сделаем, диде миңа инде сделаем.
Я не хочу с тобой никакого пиара делать. Мен айтам, но сен бит дұрыс болмаған әйберін. Мөнирге айтасың. Мен айтам, сен бит дұрыс болмаған әйберін сөйлесің. Біздің болды случай, біз бір жерге келдік шығыш жасарға, біз Excel-де бір магазинда одинаковый костюм кидік. Вот, біздің дуэт Гүзәлім білән. Менің енді костюм оңарға ярашлы. Қарасам Мөнир да шундай костюмда. Мен айтам, у тебя есть сейчас другой костюм, ну, чтобы, ну, как бы странно не казались. Ну, странно ведь, да? Это, у меня есть костюм, я там надень другой сейчас. Пожалуйста, надень костюм, потому что, ну, мында Гүзәліме не торгав. И он выходит в костюме Гүзәлім, короче. Вот такой случай был. Ну, а то, что меня наргать с претензией, он да что-то писал, он да эйбер болмады. Не доказал. А именно шунды момент было полды, но без вообще даже он да не спорлашма, просто как бы для себя сделали выводы маленькие кішкене просто менің обиды қалмады, мына шунда шулын бір момент қына болды біздің жыр турында нендер лишний эйбер сөйлерге ойлап тапқан. Олай сөйлерге ярамай. Но интервьюда ол көп жыршы турында нәрселер сөйледі. Что-то мен ол эйберін оңына бітірмедім оны. Правильно, черт пацан дегенше деймін. Сен біздің 90-шы жылдарында тотып алған кіші деймін. Тотып алған деген. Яшаған кіші, шул шырда яшаған кіші енді. Тем более 86-шы жылдан сахнаға ояқ бастың, айма. Правильно, пацан черт дегенше. Сен кім еңсің? Сен черт ең, пацан ең өсің? Едәлі шunu турда сөйлешіп алайық әлі. Давай сөйлешіп. 90-шы жылдарда. Бар ебіт ұшыл. Олабуғада оқыдың сен, айма? Олабуғада оқыдым. Но мен бір қошында черт болмадым. Сен ушамағанда оға. Сен ушамағанда оға. Сен тіл біті бар-бар. Несінен сен отмажешься, братан. Если не отмажешься, у тебя ноги сильно, ты убежишь. Her вақыт пацан болдым. Ләкин нендедір ОПГ, нендедір группировкаларда мен бұл не состоял. Не состоял. Ну, мұны нелерден сұрарға керек. Үшін ФСБ, милициялар, олардың сфоткалары бойынша, олардың жеке жазылған мекен. Мен состоял, не состоял. Хорошо. Мен бірінде ОПГ-да не состоял, никакие там профсоюзные взносы не вносил. Да. Общика не было. За общиком, короче, не сидел, братан. Короле, қушаматың бар емесі? Менің вообще қушамат бір қошанда жоқ, мен қар уақыт салауат едім. Сеніңше үш шәп ирод жүрші? Меңа қазір ұшы Хаким. Меңа ұшы Илгиз Шайхразиев. Илгиз Шайхразиев. Мен оларны тыңларға мүмкін. Тыңлай алам мен оларны. Һәм үшіншісі? Салават Фатхаддинов. Оның тауышы Салават Фатхаддинов, оның тауышы білән денешілікті тігі. Үзеншәліклі еңді? Үзеншәлікліден түгіл, ендер яқын, ендер тігі. Бұл енді болашақтан енді сіңген тауыш. Мен оны ішітсем, нешіктір мен рәхат болып кетемін. Олға тауы дағым етеміз. Қоттың қыздар бар ма? Шулай оқ. Үшін әйті аласың ма? Қоттың қызларынан мен Гүзәлім. Мен оны тыңлай алам, мен особенно соңғы жырын. Особенно ертен емі? Мен көптен түгіл гіне Шулпан Юсуповны тыңладым. Шулпан Юсупова? Тыңладым. Но оның бірі әй, түріге мекен, әйтмәске мекен, сүйіні яршыды. Юзіп үйрей. Сұнма менді. Мен тыңлағанда нешіктір менен етіп алды. Инстаграмда еш отырасың бетін, деймі? Вообще, инстаграмный наркоман. Мына құралы, сақифияны өзің алып барасың, әлі енді администраторларың бар ма? Өзің ме? Хейтерлар білән күрәшуіңі біз оңлап алдың, неше күрәшәсің, хәтті шалтыратады аласың оңайма. Әміне бар ма тек инстаграмда еш отырғаш, демек сенің өзіңнің яратқан инстаблогерларың бардыр бетін, деймі? Кіміне яратып қарайсың? Айда татарлар арасында кіміне қарайсың сен бары бір көбірек? Сен ұшыяның контентлары бар бітінде андайлар, әгерде еш отырасың ке. Инстаграмның наркоманының бет өзіңі. Артистларны мен вообще қорға ярдың дұрысын еткенді. Артистларны қылмасын. Все однотип. Мне Искандер Гайсин. Әй, оның тігі прикольные такие вещи делать енді. Онлары Браво бар енді. Аллах Браво. Әй, шының қазақ әйбірлері бар. Күләмсің енді қаймар. Спортның қайсы түрі білән сен шүғілленесің, бәлкі қызықсынасың, ұшыймы өсіңі? Бокс. Боксқа мен үйрей башладым. Әйде бір барайық әлі екібіз? Давай, барып келек. Айына көп мә аласың? Аласың нәрсе? Ақша. Кірімін. Айта аласың мы? Yok ayta olmayım. Lakin bana biz bir aybirini aytasım kele
Біз кофе ішерге кіргенде нәрсе айтты. Иә. Әгер де салауат кіре екен, онда выручка. Күнлік выручканы сразу жаймын нетесің сен әйме? Кетіресің? Жоқ, емеш мен... Әгер де сатып Олар алсың? айталар, мен бір нәрсе келіп алам екен, оларның бұл күнні продажа подлетает. Это самая большая... Выручка скубейді бетін? Выручка скубейді. А ненде машинада үйрейсің сен? Toyota Camry. Алға тағы дамы етеміз. Бар ма тұрмыш девизің? Тұрмыш девиз. Барлық ішлеген іш. Барысы да сенің тирәдә эшләгән эш тә, аралашу да, барысы да хәләл булырга тиеш. Мөселманча булырга тиеш. Тәмамлыйбыз, йомгаклыйбыз дигәндә, бу инде безнең традициягә әйләнеп бара. Татар халкына теләкләрен. Татар халкына. Гомумән. Татар халкына нәрсә әйтәсем килә? Әйдә. Телисем килә. Ничек булса да, менә үзебезнең гореф-гадәтләребезне, татар телен сакларга кирәк. Аннары кайбер язучылар әле менә теге бик теге крутой язучылар, менә нәрсә инде хәзер татар эстрадасы, анда бу нәрсә киемен инде, бу җырмын инде. Бары тик шушы җырлар ашаңына хәзер теге кайберләре теге татар телен өйрәнәләр, тыңлыйлар, теге хәтта татарча сөйләшмәсәләр дә алар татар җырларын җырлыйлар. Шул ук теге Элвин Грейларны, Фирдусларны, анда Уразыларны яратып тыңлыйлар. Әлбәттә. Аларның җырларын алар ярдәме белән шулай татар теле әзрәк кенә. Без үзебез татар булып та шушы ни турында ниндер негатив әйберләр бердәм булырга кирәк. Һәм бердәм булырга кирәк. Һәм ничектер булса да теге татар телен күтәрергә кирәк. Менә сез дә бит вообще молодцы. Менә мондый формат бит әле теге машинада йөреп, теге татарча, шундый спокойный. Монда мин сорадым бит синнән. Монда татарча гына яисә русча сүзләрне кертергә мөмкинме? Катнаштырып. Әйдә, спокойный менә без синең белән ничек урамда сөйләшсәк, менә шулай сөйләшергә кирәк. Evet, всё, бу бит инде круто, бу синең телеканалларда да күрсәтмиләр. Менә синең сыман блогерлар шундыйрак ниләр булса, һәм инде менә хәзер нашы тапшырны караучы татар халкы инде татар телен күтәрәм дисә инде, күтәрәсе киләм дисә, менә шу видеога лайклар куйсын. Шулай иттереп инде әзрәк кына топка чыгарып. Алла бирсә. Evet. Әлбәттә.